8 aydan туган, кило 800 вес белән туганмын. 2 үпкәмдә дә начар шир белән туганмын. Ясалып бетмәгән, недоразвитый үпкәләр белән. Бик озак кына вакыт ятканмын инде мин теге ясалма сулау аппаратында. Әни сөйлие, керделәр дә кичтән, 2 врач утырдылар да әйдәләр ди. Син апа, син тынычлан, елама, кызың мөстәкил рәвештә сулый алмый. Һәм алмаячак та. Бүген инде бу аппараттан үзәбез, син әкрен генә өеңә кайт. Бүгеннән дә калмас кызың дип әйттеләр ди. Кайтып киттем дә яна әйтә елый ди. Әтиеңнең самавын җаваттым да, шуңа өтердем дә, юрган белән капладым да ди. Имеш инде баланың тәненә спирт бик тиз сеңә дип. Капладым да урамга чыгып йөгердем ди. 6 сәгать кирә алмадым өйгә ди. Кирип, бишең янына утырып, кызым бәхил бул инде, яңа очрашканчага кадәр дип сөйләнә юрганыңны ачам, акырып ашарга сорап ятасың ди. Мен әйтәм, ашыйсы килми иде, ишәсе килә. 6 сәгать самавын эчендә ятып кара әле син. Шул туганнан ук тормышка ябышырга тиеш булган инде ул күрәсең.